Чираттагы кытлау сәләме кабат Зур Чирклей авылына аша. Бүген үзенең алтын юбилеен, 50 яшь тулу көнен якташыбыз Ульбекова Җәмилә Зәкәрия кызы каршылый. Аны ихластан кайын апасы Рәшидә, абысы Гаяз, җизнәсе Зәкәрия, җиңгәсе Зөһрә үзләренең бала аныклары белән тәбрик итәләр. Киленебез Җәмилә Пенза өлкәсе Труев авылында 50 ел элек дөньяга килә. Алар энебез Али белән 1988 елның 20 майында гаилә кордылар. 1989 елны уллары Рамил туды. 1991 елны тагын бер уллары Камил дөньяга килде. 2003 елны аларга Аллаһ Тәгалә Алсу исемле кыз бүләк итте. Шулай рәхәт кенә яшәгәндә, әче язмыш җилләре аларның бәхетләрен өзеп куйды. Тормыш иптәше Али юл һәлакәтендә вафат булды. Ләкин киленебез сынмады, сыгылмады. 3 баласын үстерде, яхшы тәрбия бирде. Рамил улы Кузнецк шәһәрендә тормыш иптәше Алисә белән яши. Камил улы бүгенге көндә үз янында. Алсуыбыз быел 11-нче сыйныфны тәмамлый. Киленебез бик уңган хуҗабикә. Кайчан килсәң дә, ул ачык йөзе белән мул табын төзеп каршы алып озатып кала. Анарга Алланың рәхмәте яусын. Анарга да балаларыннан изгелекләр күрергә насыйп итсен. Кадерлебез безнең, иртә белән уянып күзләребезне ачкач ук бүген синең бәйрәмең икәнлеген исебезгә төшердек. Бу көн безнең һәммәбез белән дә көтеп алына торган. Чөнки бүген дөньяга син газизыбыз тугансың. Син бездә бар булганга тормышыбыз ямьле, киләчәгебез дә якты күз аллана. Син тормыш сөючән, кайгыртучан, барыбыз турында да уйланып яшәүче сеңелебез сыман. Без һәммәбез дә синнән үрнәк алып яшәргә тырышабыз. Матур киңәшләрең, якты теләкләрең өчен олы рәхмәт сиңа. Яшә кадерлебез, бәхеткә күмелеп, көн сайын шатланып һәм көлеп, яшә якыныбыз безне сагынып, без яшәрбез, хөрмәтләп сине, яратып. Синең кебек туган җирдә юктыр. Бу мактау сүзләре дип уйлама. Гомерләр әкренләп үтәләр дип уфтанып, авыр син сулама. Гомернең әле уртасы бит. Алда яшәргә максатлар бар. Синдәйләр гүзәл хатыннарга алда бәхетләр, шатлыклар бар. Котлы булсын якыныбыз, туган көнең. Бәйрәм сиңа шатлык китерсен. Якыннарың сиңа наз һәм җылы, бары рәхәт кенә китерсен. Кадерле Җәмилә Зәкәриевна, бар теләкләргә чын күңелдән кушылабыз, бүләккә матур җыр юллыйбыз. Şeğe